Исәнмесез, эфирда пәнжешәмбе күн яңалыклары, студияда Роза Хабибуллина, алга таба кайбер темалар турында кыскача. 27-16 йортының икенче подъездында түбәдән аккан яңгыр суы хәтта беренче катка кадәр төшеп җиткән. Моның сәбәпләре турында Римма Әхмәтова. Төзелеш объектлары балалар өчен уен мәйданына әйләнгән. Моның өчен кем җавап бирә? Гүзәл Шихапова ачыклады. Ветераннарның, инвалидларның, өлкәннәрнең ярдәмчеләре бүген социаль хезмәткәрләр үзләренең һөнәри бәйрәмнәрен билгели. 4 көн рәттән фатирны су баса, ярдәм итегез. Кичә кич безнең редакцияга шундый гозур белән 27-16 йортында яшәүче Ринат Зайнуллин килде. Безнең хәбәрчеләребез шундук урынга бардылар. Узган шимбә көнне йортның түбәсен ясаганнар, ә якшәмбе таң белән яңгыр яугач, аларның 9нчы каттагы фатирларына түшәмнән су үтә башлаган. Хуҗалар 2 мәртәбә авария хезмәтен чакырганнар, түбәне ясаучыларга хәбәр иткәннәр, әмма су һаман да ага икән. Кичә кичке сәгать 8-дә безнең иҗат төркеме анда нәрсә күрде? Нилектән йортка су үтә, кем гаепле, алдагы материалда. 27-16 йортының икенче подъезды яңгырдан соң 9нчы каттан 1нчегә кадәр баскыч буйлап су аккан. Түбәдә су таплары. 70нче фатирга керәбез. Это осадное положение у нас в воскресенье получается, идет. Каждый день звоним, и никто ничего не хотят делать. Как вот так жить? Су узган якшәмбе иртәнге сәгать 4-тә үтә башлаган. Башта түшәмнән аккан, аннары стеналар буйлап. Йокы бүлмәсе, зал, кіру урыны, ванна бүлмәсе зыян күргән. Ярый әле бу вакытта хуҗалар өйдә булганнар. А если бы нас не было, что было бы тут? Мы с 6 утра начали собирать эту воду, не уходя из дома, и до 6 вечера. Да, целый день мы собирали воду. Мы уже с воскресенья без света сидим. В зале и в детской у нас света нет, вообще боимся включать. Вот здесь вот розетки были, да? Тут везде вода была. Вот здесь вот полностью протекала, тут тоже в розетках вода была. Вот сами видите, вот полностью. Мы не знали, и никто ничего. 27-16 йортының түбәсендә капиталь ремонт үткәрелә. Икенче подъезд өстендәге иске түбәне ачкач, андагы плитәләрнең берсенең аска төшкәнлеген күрдек. Яңгыр яугач, шул урыннан билгеле инде су үтә башлады, дип аңлаттылар безгә бу хәлне Сукподряд оешмасы вәкилләре. А как Их будете нельзя... устранять? Вот это сейчас домкратом плиту мы это приподнимем. Когда? Выровняем. Сейчас занимаемся этим вопросом. Прямо там идут работы сейчас, да? В данный момент устраняются эти проблемы. Почему, объясню. То есть, когда вскрыли, это вопрос не быстро делается, потому что, представляете, эту плиту поднять домкратом, это сложно. То есть, это домкратится, поднимается, нужен период. И пошел дождь. В связи с этим произошло затопление. Все вопросы по восстановлению повреждений берем на себя. Это наши проблемы. 27-16 йорты икенче торак ремонт эксплуатация участогына карый. Аның җитәкчелеге дә проблемадан хәбәрдар. Управляющая компания мәрәҗәгать итәргә, чтобы возместили ущерб. А управляющая компания үз очрагында ул подрядная организацияга в любом случае ул кешегә зыян китергәнлеген возмещаться ителә. Хәзер фатир хуҗаларына зыянны санатырга һәм үзләренең Чаллы төзелеш ремонт идарә компаниясына мөрәҗәгать итәргә кирәк. Римма Әхмәтова, Ленар Султанов, Алексей Иванов, яңалыклар. Төзелеш оешмасы директорына карата административ эш буенча суд утырышы булачак. Парковый торак комплексындагы узак төзелүче мәйданда хезмәт куркынычсызлыгы таләпләре үтәлмәгән. Объект инде берничә ел төзелми. Якын тирәдәге йортларда яшәүчеләр төзелеш урынын уен мәйданына әйләндергән балалар өчен борчыла. 13-нчы комплекста яшәүчеләр балаларның уйнауганын куркып күзәтә. Айруча җәйге каникуллар вакытында бирегә килүчеләр саны артыр дип фаразлыйлар. Менәләр, гел жүрүләр, теләсә нәрсәләр ыргыталар, сикереп, уйнап, жүрүләр. Яшь балалар инде укучылар, һәр тем более каникул вакытында. Ирида плюс җаваплылыгы шикле җәмгыять җитәкчесенә хаталарны төзәтергә кирәк дип белдергәннәр, әмма ул прокурор боерыгына колак салмаган, материалларны җәмәгать судына җибәргәннәр. 13:02 һәм 13:03 йортлары янында урнашкан төзелеш мәйданында бүген дә сакчы юк. Бирдә халык һәм әйләнә-тирә өчен куркынычсыз шартлар тудырылмаган. Балалар мәйданга киртә аша һәм киртә астыннан да үтеп керә ала. Узып баручы балалар да моның шулай икәнен раслады. Пролезете, да? А как вот отсюда? Ну, забираешься вот сюда, подтягиваешься и все. Төзелештә сакчы кирәк диләр. 17нче комплекста мәчет төзүчеләрдә. Бирдә нигез ташы салынгач, төзелеш озак вакытка туктатылып торды. Әмма территорияда һәр вакыт сакчы булган. Инде берничә случай булды, только минем сменада булмый. Кулларын сындырып егылып төшүндә. Миннән
Балдара кыштаушылар шулай булып сөйлейлер. Андай стушылар булгалады. Куып турабыз инде аларны. Алар качалар, алар бәләкәйне әйтә башласаң качалар. Берсе җыгылып төшеп, скорый беләп киткәннәр инде аны. Анда бик ката булмаган, җыгылып төшкән инде шуны. Кызганыч, әмма балалар җәрәхәтләнер өчен башка урыннарда җитәрлек. Кайбер җитәкчеләрдән административ җаваплылыкка тартканнар инде. Үз чиратында сакчылар әти-әниләргә дә игътибарлырак булырга киңәш итә. Гүзәл Шихапова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Бүген социаль хезмәткәрләр үзләренең һөнәри бәйрәмнәрен билгели. Чаллыда әлеге хезмәттә 500-дән артык кеше эшли. Шәһәрдә 10-га якын социаль хезмәт күрсәтүче учреждение бар. Алар Бөек Ватан сугышы ветераннарына, имин булмаган гаиләләрдә тәрбияләнүче балаларга, инвалидларга, өлкәннәргә, аз киремлеләргә ярдәм итә. Тәҗрибәле белгечнең көне ничек уза безнең сюжетта. Здрасте. Здрасте. Доброе утро. Нәзимә Мөхәммәтҗанова Лидия Педихиянна көн сайын диярлек килә. Белеме буенча химик социаль хезмәткәрнең йөзендә һәрчак елмаю. Буш кул белән килми, кайчак кайнар пешем, салатлар ясап алып килә. Бүген исә бәйрәм уңайыннан ул Лидия Педихка сирень букеты бүләк итте. Пенсионер берничә ел урамга чыга алмый. Вот она сегодня мне же суп сварила, винегрет из дома принесла, то рыбу принесет мне, сама делает. Из дома много несет. Я, тетя Лида, вот тебе гостиницу принесла. Никогда не оставить так, что я что-то заказал, и она не принесла. Она в лепешку разобьется, она везде. Вот спасибо ей огромное. Как дочь родная. Во-первых, она приходит всегда с улыбкой, с добрым лицом. Такая, что-нибудь даже поднимет настроение. Көн сайын бишәр фатирга барырга туры килә. Көн сайын шул кадәр ашарга әзерләргә, юарга, җыярга. Нәзимә Мөхәммәтҗанова бу хезмәттә инде 20 ел эшли. 77 яшьлек Лидия Педих аның карамагында булган иң яшь пенсионер. 9-га кадәр куякатта, неограниченный безнең рабочий день. 9-га кадәр да эшлисең. Ә көне белә бик җиңел генә. Әбиләр шундый һава торышы кебек инде бөтенсе дә. Әбиләрнең дә бүген былай иртәгә тегелә, потому что уже возрастлары зур. Миндә уже яшь возрастлы берәү дә юк. Үзем дә инде шулар белән бергә картаям дөресен әйткәндә. Һөнәри бәйрәмнәрен барлык социаль хезмәткәрләр дә эштә уздыра. Бәйрәм һәм ял көннәрендә дә алар үзләрен көтеп торучылар турында онытмый. Гүзәл Шихапова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Соңгы мәгълүмат ураза тотучылар игътибарына. Иртәгә 9 июньдә Рамазан аеның 14 көне. Чаллыда сәхәр вакыты 0 сәгать 47 минутта төгәлләнә, авыз ачу 20 сәгать 11 минутта башлана. Тоткан уразаларыгыз кабул булсын. Бүгенге амнашлар, мин сезнең белән саубулашам, исән-имин булыгыз. Долгожданное открытие продаж квартир в новом доме 64-2 от ООО ЖСК «Комфортное жилье». Кирпичный дом, чистовая отделка, огромная детская площадка. Ловит цены на старте. 490-500. Диагностический центр ТАТ-клиник оказывает широкий спектр исследований по магнитной и компьютерной томографии. Диагностика всего организма. Томография без облучения. УЗИ сосудов, вен, сердца. Консультация высококвалифицированных специалистов. Психотерапевт, кардиолог-ритмолог, невролог, невропатолог. ТАТ-клиник. Набережная Челны, Московский проспект, 85. Телефон 316 300. Московский проспект, 81А. 49 02 52.